Островка авылындагы мөритүче Лидия Сомова тәрбиясендә 5 өлкән кеше бар. 4 әби һәм 1 бабай. Иң өлкәне аларның 85 яшь. Лидия ханым социаль хезмәт күрсәтү тармагында 2006 елдан бирле эшли. Тумышы белән ул Островка авылыннан. Социальный работник – это не домработница и не прислуга. Социальный работник – это помощник и собеседник. На моем обслуживании находится 5 пожилых людей. 4 бабушки и 1 дедушка. Я к ним хожу каждый день. Это у нас называется социальный пакет. Бүген без заманча технологиялар белән яшибез. Һәркемнең йортында микродулкынлы миче дә, автомат кер юу машинасы да, башкасы да бар. Тик нинди генә уңайлыклар булмасын, кеше белән аралашуны бер нәрсә дә алыштыра алмый. Дай Бог здоровья им, так заботиться нас, как дети наши. Не сказать, что она мне чужая, как родная дочь. Аеруча өлкән яшьтәгеләр физик мөмкинлекләре чикләнгәннәр башкалардан таяныч эзли. Кеше ярдәменә мохтаҗ өлкәннәр миңа үз әти-әнием кебек ди Лидия апа. Пожилому человеку очень необходимо внимание и необходимо выслушать человека пожилого, особенно у которого есть проблемы. Мы живем как бы их жизнью, получается. Все их проблемы берем на себя, все это, как сказать, вместе с ними переживаем радости, горе. Без килгәндә Лидия Сомова үзенең тәрбиясендә булган Валентина Волкова белән давалау процедураларын үткәрә иде. Карты вафатыннан соң ялгызы калган әбекәй 2 мәртәбә инсульт кичергән. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.